Каникуллар башлануга карамастан, гимназия интернат базасында төрле фәннәрдән олимпиадага әзерлек оештырылды. Бүген дүшәмбе көн булуга карамастан, укучылар иртәнге 8-дән алып инде биредә, алар кичке 4-кә кадәр әзерләнәчәкләр. Каникуллар тәмамлануга бөтен фәннәрдән дә район тур олимпиадасы башланып китә. Без укучылар белән, укытучылар коллективы белән олимпиадаларга максатчан әзерләнәбез. Каникуллар чорында укучылар да үзләре теләп катнашалар әлеге әзерлектә. Мин үзем татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Бүген дә укучыларым класс утырып әзерлеккә килделәр. Алар белән без иртәнге 8-дән бирле теория өлешендә, кичкә кадәр әзерлек булгач инде практика өлешендә карарга җитешәчәкбез. Укучыларның нәкъ менә гимназиядә әзерләнүләре, укытучы җитәкчелегендә олимпиадага әзерлек алып барулары бик мөһим. Чөнки өйдә үзе мөстәкыйль әзерләнгән укучыга караганда нәкъ менә укытучы җитәкчелегендә әзерләнү отышлырак дип уйлыйм. Әлеге әзерлек вакытында 5 ноябрьгә кадәр гимназиядә укучылар өчен төшке аш оештырылган һәм дәресләр арасында укучыларга инде ял итеп алу мөмкинлеге дә тудырылган.